Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте барчабызга да ирешсен иде. Эфирда имамнан сарык тапшыруы. Бүген бездә кунакта инде тапшыруыбызның яраткан кунагы, студиябызның яраткан кунагы, гомумән әле күп кешеләр өчен, инде Татарстан халкы өчен генә түгел, дөнья халкы өчен онлайн татар мәдрәсәсеннән танылган булган, таныш булган хәзрәтебез, безнең өчен ул Купмара хәзрәтен, теге Купмара халкының безнең мөхтәсиб дип торган мөхтәсибебез Радиф хәзрәт Тимергалиев. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Раббыбыз Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын һәр барчаларыбызга. Амин, шулай булсын. Радиф хәзрәт, инде элеккеге тапшырулардан күрепме, сезгә тагын да күп сораулар җибәргәннәр монда, шуңа күрә вакытны әрәмитмик, сразу сорауларга күчәбез. Бисмилла. Кырыйда су булып та тәһарәт алырга җир булмаса, тәйяммум гына ясап буламы? Мәсәлән, кибетләрдә су сатып алып була, ләкин тәһарәт алыр җир юк. Аеруча хатын-кызларга урам уртасында яулык салып, бер уңайда булмаса, тәйяммум кылып буламы дигән шушындый сорау менә. Бу тәйяммум мәсьәләсе әлбәттә монда әгәр дә безгә тәһарәт алырга дөм урын булмый икән, дөм уңайсызлыклар була икән, мәсәлән әйтик, ул күпчелек әлеге мәсьәлә, мәсәлән, шүлдә, син сәфәрдә, шүлдә якын тирәдә су юк, мәсәлән, бернинди шартлар юк, кемнәндер сорый да алмыйсың һәм башкалар. Әгәр дә бер шәһәрдә икән, шул хатын-кызлар икән, мәсәлән, яки су сатып торалар икән, әгәр дә безгә тәһарәт өчен дип суның бәясен 10 мәртәбә яки аннан кыйбатлатып саталар икән, ул вакытта әлбәттә тәйяммум алырга рөхсәт ителә. Ләкин инде әгәр дә зәп йөреп, мәсәлән, ләкин инде су гадәти бәясе бар икән, мәсәлән, хәзер тегенде 1 литр су 25-30 сум тора, литр ярымлы су, мәсәлән, алырга мөмкинлегебез бар икән, бүтән җирдә бер суда юк икән, ул вакытта алып шушының белән алырга кирәк. Шулай хатын-кызларга, мәсәлән, хәзер инде таш гасыры түгел, Аллаһка шөкер, без шүлдә яшәмибез. Безнең җирлек өчен гомумән әйтәләр, хәтта менә безнең җирлектә мөфтиебез Камил хәзрәттә, баш казыебыз Җәлил хәзрәттә, мәсәлән, безнең җирлектә инде тәйяммумлык урын юк. Ни өчен? Чөнки бөтен җирдә мөмкинлекләр бар. Хәзер инде Аллаһка шөкер, юлда барсаң, заправкаларда да туктыйсың, рәхәтләнеп кирип, мәсәлән, тәһарәт аласың, бер кеше бер сүз әйтми, артыңа җиштыралар, үзең пөхтә калдырасың, булсын поезд, булсын самолет һәм башкаларда. Ягъни безгә тәһарәт алырга мөмкинлекләр бар. Хәтта инде хатын-кызларга, мәсәлән, кайсыдыр кафе яки шәһәр уртасында бер җәмәгать турында, кайсыдыр бәдрәфкә кирип бикләнеп, мәсәлән, юыну бүлмәсендә бикләнеп, анда тәһарәт алырга мөмкинлек бар. Шуңа да без инде әйтәбез, кайчан рөхсәт ителә тәйяммум, кайчан синең бернинди дә инде тегендә әйтеп карадың, монда эндәшеп карадың, булай эшләп карадың, тирә эшләп карадың, намаз вакыты һаман бара чыгу ягына, ул вакытта менә хәтта ашыккан вакытта без бит инде беләбез, мәсәлән, шул гаит намазы булсын, шул җеназа намазы булсын, мәсәлән, әгәр дә инде аңа җитешмим дип куркасың икән, тәйяммум рөхсәт ителә, мәсәлән. Ләкин моның өчен без башта алдан барлык шартларны үтәргә тиеш, ягъни безнең су юк монда, якын тирәдә алып булмый, хәстәрен күрү кирәк, шулай бит. Шуңа да без менә бөтен яктан хәстәрен күреп кенә, булай килек тә, минем монда мөмкинлек юк әле, ярар, мин тәйяммум гына алам инде, алай түгел. Без бөтен шартларны үтәргә тиеш, аннан гына инде, мәсәлән, әгәр дә бер ничек тә килеп чыкмый икән, тәйяммум алырга рөхсәт ителә. Хатын-кызлар урам уртасында яулык салып булмый бит инде дип язганнар. Бу чиракта инде әйтмешли, без бөтен, мәсәлән, шул кафелар булсын, тагын нәрсә булсын, Казан бит безнең, мәсәлән, Казанны алсак, үзе безнең шуннан да инде бер километр сайын мәчет бар дип әйтик инде, яки 100 метр сайын хәләл кафелар бар, аларга кирип, сездә рөхсәт мәме тәһарәт алып чыгарга дигән инде, шундый эшләрне эшләп тә, андый эшләп булмаса гына, менә бер кайда юк, мөмкинлек юк. Менә моның хәтта булай дип әйтәм, менә хатын-кызларга килгәндә яулык салу. Гомумән үзебезнең әбиләр, әгәр дә искә алсак, алар яулыкны, мәсәлән, 3 почмаклы итеп алга бәйлиләр иде. Һәм тәһарәт алганда, менә әбиемне үземнең хәтерлим, тәһарәт алганда яулыгын бераз алга төшерә иде дә, һәм сыпырып куйганда яулык кире урынга кайтырлык итеп сыпыра иде. Ягъни мин аның чәчен дә күрмидем. Ягъни алгарак төшерә дә яулыкны, инде башын, чәчен сыпырып ала. Шул вакытта әлбәттә теге яулык кире урынына гына кайта, ачылмый да, ягъни гаврәте ачылмый. Бunda бер проблем юк, абсолютно. Ягъни хатын-кызга нәрсә дип әйтим инде, гаврәтен ачмыйча да тәһарәт алу мөмкинлеге бар дип әйтсәк тә ялгыш булмас бу мәсьәләдә.
һәрбер әйбердә хикмәт бар, аны эзләп табарга кирәк. Әлбәттә, сүздә юк. Сезгә зур рәхмәт шушындый тулы мотор җавабыгыз өчен, хәзрәт. Инде алдагы сорауга күчәбез. Риэлтор булып эшләгән очракта нинди таләпләр үтәлергә тиеш? Өйрәнмәгән парларга фатир бирү риэлторга гөнаһ булып саналырмы? Яки принцип белән хәл итү мәсәлән? Риэлторлык дигәндә, авыл җирлегендә яки мәсәлән район җирлегендә әлегә андый зур мәсәлән теге глобаль мәсьәлә проблем булып тормый, ләкин шәһәр җирлегендә әлбәттә инде риэлторлык эше ул халыкка хезмәт күрсәтү булып карала. Бу мәсьәләдә кемдер фатир эзли, торып торырга йорт эзли, ниндидер урын эзли үзенә, риэлтор бу мәсьәләдә нәрсә эшли, аңа әлеге эшне җиңеләйтә. Ләкин монда каралган мәсьәлә, әйтик инде, риэлтор процент белән эш итү. Процент дип әйтү, мәсәлән, ул процент ниндидер бер әйтик инде акчага акча алмашу яки нәрсә түгел, ул әйтергә мөмкин. Мин сезгә фатир табып бирәм, ләкин шул бәядән. Кеше моңа риза булырга мөмкин, чөнки аның үзенең эзләп бирергә вакыты юк, яки мөмкинлеге юк, яки инде аның мәсәлән уңайлы җирдән таба алмый, аның үзенең күбрәк акчасы чыгарга мөмкин. Риэлтор әйтә, мин сезгә шушындый эшне тәкъдим итәм, ләкин теге ниндидер бер үзгәрә торган бәя, яки ниндидер бер билгесез бәя, яки договорда ниндидер кичкенә хәрефләр белән язылып соңыннан мәсәлән килеп чыга торгандай мәсьәлә, әлбәттә булар инде рөхсәт ителми инде. Шулай шуңа күрә кичкенә хәрефләр белән язып куйган, ләкин клиентларга дип әйтик инде уларны хәбәр итмәү, яшерү ярамый. Монда ачыктан ачык, әлбәттә инде сәүдә ачыктан ачык булырга тиеш, сәүдә мәсьәләсенә килгәндә. Һәм бик кызыклы сорау шундый, өйләнмәгән егеткә һәм кызга арендага мәсәлән фатир бирү. Монда риэлтор гына түгел, гади мәсәлән фатиры булган кеше яки инде бүлмә биреп торучы кеше яки шул кунакханәдән бүлмә бирү. Әлбәттә мәсәлән әйтәләр иде дип, чөнки үземнең алай очрашканым юк. Төркиядә яки гарәп илләрендә мәсәлән гостиницага әгәр дә никах таныклыгы булмый икән, кертмиләр. Никах таныклыгы булмый икән, кертмиләр мәсәлән егет һәм кызны. Бу әлбәттә нәрсә өчен эшләнә? Динебезнең сафлыгы, чисталыгы, паклыгы өчен яшьләребезне кайгыртып, әти-әниләрен кайгыртып, ягъни аларга әлеге дә баягы шушы зинага юл, зинага мөмкинлек булмасын өчен. Менә гөнаһ буламы, юкмы дип, әлбәттә бу риэлторның үзеннән тора. Әгәр дә ул шикләнә икән, мәсәлән, ул каршы килә ала. Сезгә фатир бирмим мәсәлән. Бу аның хакы, яки шул фатир бирүче гафу итегез, яшьләр, сезне никахлы дип белмим, сезне мәсәлән бергә яшисез дип белмим, шуңа күрә мин сезгә фатирны бирмим. Әлбәттә бу аның хакы, шулай бит. Әгәр дә ул аны белми яки инде тикшермәгән, яки инде бу турыдан да мәгълүмат юк икән, берсе генә килгән дә алган даннары нәрсәдер ши, монда бит аның бернинди катнашы юк бер караганда. Ләкин әгәр дә белә торып, кеше белә торып гөнаһка юл куя икән, әлбәттә ул урысча әйтмеши соучастник. Монда өлеше керә. Шул ук мәсәлән гайбәт мәсьәләсендә дә, әгәр дә инде кемдер гайбәт сата икән, гайбәт сөйли икән, һәм кемдер аны тыңлап тора икән, аның гайбәтен мәсәлән, бу вакытта икесенә дә гөнаһ була бит. Шуның шикелле монда да мәсәлән белә торып гөнаһка юл куя икән, соучастник. Чөнки шул ук риба процент мәсьәләсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, хәлак итәрмен дие риба бирүчене, риба алучыны бу процентны һәм шушыңа шаһидлек китерүчеләрне хәлак итәрмен ди. Хәлакәт, ягъни бу дөньяда да, ахирәттә дә иншалла андый кешегә хәлакәт булу ихтимал. Шуңа күрә бу эшне белә торып эшләгән кешегә гөнаһ, әгәр дә инде белми икән мәсәлән, аны бит без теге әйтә алмыйбыз, син белмичә дә гөнаһ кылдың, сиңа гөнаһ була дип без бит дуга кылана, белеп һәм белми кылган гөнаһлар дип әйтәбез. Инде белә торып, әлбәттә гөнаһ кылу ярамый. Инде минемчә риэлторларга түгел, гади халыктан фатир аларга яки арендовать итәргә теләүчеләр дә һәрберсе колакларына киртләп куйганнардыр. Шулай булсын. Инде безнең хәзер хатын-кызларыбызга карата бер сорау биргәннәр. Хатын-кызларга матурлык узышуларында, конкурсларда яки иң уңган татар кызы сыман бәйгеләрдә катнашу дөрес булырмы дигән. Инде алдан кайтып китәсем килә, кайбер очракта чыннан да конкурсларда төрле бәйгеләр була бит инде. Анда мәсәлән пешерү булсын, тегү булсын, язу булсын. Ләкин инде без беләбез, кайбер очракларда анда ничектер киенү рәвешләре бик матур түгел. Бәлки хәтта шул яктан чыгып та бирелгән сорауда ничек карамасын, теге тулы бер җавап булса иде. Аллаһның рәхмәте булса, менә читтәнрәк килсәк, әгәр дә бу мәсьәләгә,
Ничек килеп чыга? Безнең күз алдында иң беренче аңлау кирәк. Ягъни безнең җәмгыять, нинди җәмгыятьтә без яшибез? Ирләр һәм хатын-кызлар бергә яшәү дип әйтмим инде, бергә эшләү, мәсәлән, бергә булу безнең халык өчен ничектер гадәти. Ләкин бу мәсьәләдә әйтик инде хатын-кызларның ниндидер чибәр татар кызы мәсәлән, яки пешерү буенча, яки киенү буенча үзләренең ниндидер бәйгеләр бар икән, үзләренең дип әйтәм, ни өчен? Ир-атлар катнашыннан башка, ягъни хатын-кызлар үзләре җыелдылар, нәрсәдер оештыралар, монда ир-атлар катнашмый икән. Бу вакытта хатын-кызлар үзара ниндидер пешерү буенча, яки инде ниндидер матур итеп яулыкны бәйләү буенча, күлмәкләрен мәсәлән ниндидер матур итеп кию буенча мондый алар ярышларны үткәрә алалар, ләкин монда ирләрнең катнашу кирәкми. Чөнки безнең күз алдында чибәр татар кызы дигәндә кызлар мәсәлән сәхнәгә чыга һәм жюрida ирләр утыра. Монсы килешми. Мәсәлән, һәрбер иргә үзенең хатыны хәләл, ләкин һәрбер иргә башка хатыннар хәләл түгел. Аның гаурәт җирләре бар, аны күрсәтергә ярамый. Без моңа рөхсәт бирә алмыйбыз һәм без моны инде әлбәттә без моңа каршы килергә тиеш, без моны зурлый алмыйбыз. Шуңа да без әгәр дә әйтәбез икән, матур татар кызы яки мәсәлән иң яхшы пешерүче, иң оста чигүче, мәсәлән иң оста тегүче үз эшләрен күрсәтәләр. Әлбәттә бу эштә мәсәлән хатын-кызлар үзләре киләләр, анда тәҗрибәле хатын-кызлар яки инде абыстайлар яки мәсәлән мөгаллимнәр, мөгаллимәләр дип әйтәбез, алар киләләр һәм алар сайлап алалар. Шушында нир бәйге үтә, Аллаһны искә алалар, Коръән укыйлар, дуга кылалар. Һәм әлбәттә инде әлеге бәйгедә үзара урыннар чыгарып, бүләкләр биришәләр һәм булар бөтенесе Пәйгамбәр саллаллаһу сөннәтенә туры килә, ягъни инде узышу, ниндидер алга омтылу, бүләкләр бирешү һәм башкалар, монда каршылык юк. Ләкин без аны бер дә күз алдына китерергә тиеш түгел. Мәсәлән, Мисс Россия, Мисс Татарстан дигән, анда мәсәлән Алла сакласын инде ике чүпрәк киеп хатын-кыз чыга, теге мыскыл итеп әйтә дип әйтмәгез инде, ләкин алар ярым шәрә, ярымына түгел күбесе инде шәрә халәттә, һәм анда ирләр мәсәлән жюрida утыралар, алар акча түләп керәләр, шушында һәм сайлап алалар иң матурын, һәм алга таба инде әйтик аңа нәрсәдер тагын тәкъдим итәләр. Әйтик, бу мәсьәләдә ярамый. Бу мәсьәләдә инде ярамый. Әгәр дә ирләр катнаша икән, ярамый. Шуңа күрә ирләр аерым, хатын-кызлар аерым дигән мәсьәлә бу теге җәмгыятьне икегә аеру түгел, җәмгыятьнең үз акыллы, үз аңлы, төзек, тәрбияле җәмгыять булсын өчен шушы эшләр эшләнергә тиеш. Әле бит мәсәлән шул ук агъурат мәсьәләсе, ул хәтта ки мәсәлән анда иратлар юк, мин белештем дип кенә дәгән хатын-кызлар теге хатын-кызлар гына булган җиргә барса да, хатын-кызның икенче хатын-кыз алдында үз агъураты бар бит инде. Сез әйтмешсез, ике чүпрәк белән генә анда ул бар чыга алмаячак дигәндәй, шуңа күрә кендектән тез астына кадәр менә хатын-кызның хатын-кызга агъураты, иратның бөтен иратларга һәм хатын-кызларга кендектән тезгә кадәр булса, хатын-кызның инде хатын-кыз алдында кендектән тезгә кадәр, ләкин алай булса да безнең хатын-кызлар барбер үзләренең гауратларын башка хатын-кызлар янында да инде каплап йөрергә тырышалар. Ягъни күлмәк, яулык, әлбәттә инде бу өлкәдә рөхсәт итә дип бу рөхсәт ителсә дә, ләкин инде барбер минималь әйбер капларга тырышалар, каплап йөрергә тырышалар. Аның матурлыгы нәрсәдә менә? Хатын-кызның матурлыгы үзара ярышканда аның әйтик гәүдә төзелеше һәм башка да түгел. Ни өчен? Чөнки без кешенең гәүдә төзелешеннән, аның йөзенең кыяфәтеннән аны яхшырак дип әйтә алмыйбыз. Ни өчен? Чөнки аны Аллаһ Тәгалә биргән. Шул ук балаларга мәсәлән мөрәҗәгать итеп әйтәм, дәрес биргәндә дә яки инде балаларны укытканда да бер-берегезнең йөз кыяфәтеннән көлмәгез. Мәсәлән, безнең колагыбыз шушындый икән, без аны сайламадык. Безнең күз төсебез мондай икән, без аны сайламадык. Безнең бурныбыз мондай, без сайламадык аны. Без тән төсебезне сайламадык. Без битебез, йөз кыяфәтебез мондай, чәчебезнең төсе мондай булуын сайламадык. Шуңа күрә моны кем бирде? Моны Аллаһ Тәгалә бирде. Моның белән без мактана да алмыйбыз, яки моның өчен без хурлана да алмыйбыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә ничек теләде, шулай бирде. Без тән төзелешебезне дә, ягъни инде сайламадык, ләкин үзебезне без һәрвакыт тәртиптә җинак, чиста, пөхтә тотарга тиеш. Монсы бездән, әлбәттә, ләкин инде мәсәлән колакның да мондай булуын сайламадык дип әйтәм. Шуңа күрә ниндидер тән кыяфәтенең кимчелеге бар икән, әгәр дә моннан кемдер көлә икән, димәк ул Аллаһ Тәгаләдән көлгән, Аллаһны мыскыл иткән булып чыга. Чөнки бу кешенең әлеге эштә катнашы юк. Моны Аллаһ Тәгалә шулай бар итте, Аллаһ Тәгалә бар китерде. Шуңа күрә
ярышырга була. Ризык пешерүдә, мәсәлән, кем тәмлерәк пешерә, шулай бит. Кем матуррак күлмәк теккән, мәсәлән, яки инде кем ниндидер нәрсәне матур итеп бизәгән, мәсәлән, рәхим итеп ярышырга була. Инде матурлыкка килгәндә, әлбәттә, һәр кемнең матурлыгы аның күңел матурлыгыннан тора. Без бу вакытта Аллаһ Тәгаләнең тышкы кыяфәткә түгел дигән сезнең илә кулубикум ва амаликум Әлбәттә. Шушы аятын искә төшереп, Аллаһ сезнең йөз кыяфәтләрегезгә карамас, ул сезнең күңелләрегезгә карар, ул сезнең гамәлләрегезгә карар, ниятләрегезгә карар дигәнне без әлбәттә инде искә төшерергә тиеш. Бик зур рәхмәт. Инде сорауы бар иде, әлхәмдүлилләһ, җавабы да килде дип утыручы тамашачылар. Сезгә зур рәхмәтләр шундый сорауларыгыз өчен. Без сезнең сорауларга җавап кайтара тырышырбыз. Кабаттан искә төшерәм безнең адресларны. Алар экраннарда да бар. Ул безнең электрон адресыбыз uznaim@huzur.ru яки инде Instagramда безнең Huzur Media дигән сәхифәбез бар. Шунда яза аласыз. Без аларны шуннан укып, иншалла җавап кайтара тырышырбыз. Радиф хәзрәт, инде дәвам итәбез. Алдагы сорау шулайрак яңгырый. Нигә кешеләргә дин кануннары иңдерелгән? Аннан башка гына яхшы кеше булып була бит. Менә шундый сорау. Аллаһның рәхмәте булсын. Бу бик тирән мәгънәле сорау, әлбәттә. Ни өчен? Чөнки дин дигән сүз ул тәртип дигәнне аңлата. Устазым Җәлил хәзрәтнең мисалын гына китерәм. Бу мәсьәләдә менә юлга чыгабыз, юлдан барабыз. Әгәр дә безнең билгеле бер знаклар булмаса, мәсәлән, юл билгеләре булмаса, светофор булмаса, яки инде без тәртипне белмәсәк, мәсәлән, уң яктан килүчегә юл бирергә тиеш, кайсы баш юл, кайсы инде аңа кушыла торган юл икәнен белмәсәк, әлбәттә безнең юлда тәртип булмас иде, машиналар бәрелешләр иде, без кирәкле урынга барып җитә алмас идек. Шуңа күрә монда юлда тәртип урнаштырылган. Дәүләт күләмендә дә билгеле бер тәртип булсын өчен тәртип урнаштырылган. Дин нәрсә өчен Аллаһ Тәгалә җибәрә? Мин сезне бар иттем дә ташладым дими Аллаһ Тәгалә безгә һәр вакыт пәйгамбәрләрен җибәрә. Нәрсә өчен? Без бу дөньяда дөрес яшәсен өчен, күңелләребезне чиста, пак, саф тоту өчен, бер-беребезгә үпкәләшеп, рәнҗеш халәтендә яшәмәс өчен. Ягъни инде Аллаһ Тәгалә динне җибәрде нәрсә өчен? Тәртип булсын өчен, шушы дөньяда тәртип белән яшәсен өчен. Ягъни мохтаҗлар, фәкыйрләр яки инде ятимнәр, яки инде ниндидер бер мохтаҗлыкка калган кешеләр кыерсытылмасын өчен, аларның да хаклары хаклансын өчен Аллаһ Тәгалә динне бирде һәм шушы дин белән яшәргә безне өндәде Раббыбыз Аллаһ Тәгалә. Дин нәрсә бирә? Дин бирә шушы тәрбияне. Әгәр дә без дин белән яшибез икән, димәк без оллар белән ничек олларча булуын беләбез, яшьләр белән ничек яшьләрчә булуын беләбез. Димәк, һәрбер мәсьәләдә безнең җавабыбыз була. Сәүдә мәсьәләсе булсын, әти-әни мәсьәләсе булсын, туганнар, якыннар, күршеләр, бөтенесен Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтте, Пәйгамбәр саллаллаһу аркылы безгә күрсәтте, бөтенесенә җавап бар. Шуңа да Аллаһ Тәгалә безгә дин бирде, без бу дөньяда дөрес, матур, яхшы яшәсен өчен. Әлбәттә, кайбер кеше әйтә, мин динсез дә әйбәт кеше бит ди, шулай бит. Мин динсез дә яхшы кеше бит ди. Ләкин дин нәрсә өчен кирәк? Ни өчен намаз укырга, ни өчен ураза тотырга, ни өчен зәкят чыгарга, ни өчен хаҗ кылырга? Әлбәттә, кеше яхшы була ала, сүз дә юк. Ләкин инде билгеле бер өлкәдә кеше шиктән чыгарга мөмкин. Менә мәсәлән әйтик инде, инна салата танха анил фахшай вал мункар ди. Намаз кешене яман, бузык эшләрдән тыеп тора ди. Әгәр дә без, мәсәлән, намаз укымыйбыз икән, билгеле бер очракларда без үзебезне шиктән чыгучы итеп табырга мөмкинбез. Хәтта үзебездә сизмичә, үзебездә белмичә, үзебездә аңламыйча, ислам динен өйрәнмичә, аны аңламыйча без шиктән чыгарга мөмкинбез. Һәм без әйтәбез, без бит кешеләргә карата гөнаһ кылмыйбыз дип әйтүчеләр бар. Мин кешеләргә ярдәм итәм, мин кешеләргә карата яхшы, мин кешеләрнең хакын үтим дигән шикелле, ләкин онытабыз нәрсәне? Кешеләрнең хакын үтәү икенче урын. Иң беренче урында тора Аллаһның хакы. Әгәр дә без әйтәбез икән, кешеләрнең хакын үтим, Аллаһның хакы безнең төшеп кала дигән сүз. Ләкин иң беренче хак нәрсә? Менә карагыз. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә нәрсәләр бирә соң ул бу дөньяда? Ул безнең тәнебезне биргән, ул безнең тормышыбызны биргән, ул яшәргә җирне биргән, суларга һава, эчәргә су, бөтенесен безгә биргән. Хәзер үзебезнең мисалда карыйк әле. Әгәр дә безнең берәр балабыз яки күршебез, яки берәр танышыбыз безгә зыян кыла, мәсәлән,
Без кемнедер йортыбызга кертте, яшәтәбез, ләкин ул безгә рәхмәт сүзе әйтми, ул безнең биргән ризыкларны мәсәлән әрәм-шәрәм итә, исраф кыла, яки мәсәлән безгә гомумән игътибар итми, безнең биргән шушы йортыбыз өчен хакын бирми мәсәлән, без нәрсә эшлибез? Без ачуланабыз әле кешегә. Без әле кешене инде өйрәтергә тырышабыз, аңа нәрсәдер әйтергә тырышабыз. Һәм билгеле бер вакытта без аны гомумән үзебезнең тормышыбыздан алып ташлыйбыз, яки йортыбыздан куып чыгарабыз, килеп чыга. Һәм карагыз, Аллаһ субханаһу ва тааля безгә җирне бар итте, безне шушы җиргә тудырды, әтиәниләребез аркылы китерде җиргә әйтик. Ул безгә җирне бишек кылды, ягъни ашарга ризыгыбыз, ишәргә суыбыз, торырга йортларыбыз, бөтен нәрсә безне Аллаһ Тәала бирде шушы җирдә. Йөрергә атларыбыз бар, малларыбыз һәм башкалар. Һәм Аллаһ Тәала көтә, кайчан бәндә миңа рәхмәт әйтер икән? Ягъни Аллаһ Тәала көтә, кайчан мине искә алыр икән? Чөнки мин бит аны яшәтәм, мин аңа йортын бирдем, мин аңа ризыгын, бөтенесен биреп торам. Һәм без Аллаһны искә алырга тиеш. Намаз ул Аллаһны искә алу, ураза ул Аллаһны искә алу, закат Аллаһны искә алу, хаҗ Аллаһны искә алу. Ягъни Аллаһны зикр итү. Намаз укып без шөкер итәбез, үзебезнең шушы тәнебезнең закатын чыгарабыз. Ягъни Аллаһ каршында башыбызны иябез. Я Раббым, мин сиңа мохтаҗ дип, үзебезнең мин-минлегебезне сындырабыз. Ураза шулай ук нәфесебезне тәрбиялибез. Ашамыйча торгач тәнебезнең зәгыйф икәнен, бөтен нәрсәне дә булдыра алмавыбызны, без Аллаһка мохтаҗ икәнебезне аңлыйбыз. Закатыбызны чыгарып, малыбыз, аны Аллаһ биргән, Аллаһ безнең аркылы мохтаҗларга ярдәм итәргә тиеш. Шушы закат аркылы ул мәчетләргә, муллаларга түгел, ул мохтаҗларга, ятимнәргә, фәкыйрьләргә бара безнең закатларыбыз. Без аны аңларга тиеш. Без аларга ярдәм итәргә тиеш. Хаҗ кылып без шушы дөньяның үлчәвен куябыз. Ягъни без ахиратны үзебезнең күңелебездә булдырабыз. Ягъни хаҗга баргач кеше аңлый, бөтен кеше бер тигез, анда миллиардың бармы синең, бер сумың бармы синең кесәңдә, син бөтенең бер киемдә, бөтенеңдә Аллаһка кул күтәреп сорыйсың. Ягъни монда кеше аңлый, демәк, тормышның кыйммәте байлыкта түгел, тормышның кыйммәте башкада икән, ихласлыкта, Аллаһка гыйбадәт кылуда. Менә шушыны кеше үзенең җаны һәм тәне белән тоя. Шуңа күрә Аллаһ Тәала дин биргән икән, Аллаһ Тәала димәк нәрсәне көтә бездән? Үзенең хакын үтәүне көтә, иманны көтә, ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһны көтә, ягъни үзен тануны көтә иң беренче чиратта. Шуңа да без дин белән дөрес итеп, шушыны үзебезнең тормышыбызда булдырып, бу дөньябызда гына түгел, ахиратыбызны кайгыртып яшәргә тиеш иншаллаһ. Әле менә монда язылган бит, аннан башка да яхшы кеше була бит дигәннәр инде. Бер караганда дин булмаса, шәригать булмаса, ул үзенең эшләрен яхшымы, яманмы икәнен каян белә ала? Чөнки аның тирәсендә, ул яшәгән җирлектә бәлки ул эшләгән эшләр яхшыдыр. Әмма дин күзлекленнән караганда бәлки уш менә без сезнең белән алдагы тапшырыш яшәп китте хurafaтлар, тунаниләр турында бәлки ул хурафат кылып йөридер, име? Үзе дә белмичә һәм яхшы эшлим дип йөридер. Бәлки ул гынаһ кылып йөридер гомумән, әмма ул, мәсәлән, дин яганнан тыелган харамдыр. Шуңа күрә инде дин ул безгә тирәнрәк батсак инде теге гамәлләребезнең үлчәве. Моны Луқман Хакимның әгәр дә насихатларын карасак, Луқман Хакимнән сорыйлар бит, яхшылыкка ничек өйрәндегез дигәч, яманнарга карап тыя. Яман кешенең күрәсең начар гамәлләрен, һәм шушы начар гамәлне үзеңнең тормышыңда булдырмасаң, үзеңнең тормышыңнан алып ташласаң, димәк син яхшы кеше. Ләкин яхшы кеше булу гына җитми, Аллаһның хакын үтәү кирәк. Менә шушыны онытмаска кирәк. Ягъни безне бар иткән, безне шушындый яхшы кеше иткән кем соң ул? Ул Аллаһ Тәала. Инде һәрбер безгә дә Аллаһ Тәаланы танып, барлыгына берлегенә ышанып, яшәргә насыйп булсын. Инде шушы нотада дип әйтик, икенче сорауга күчәм. Ник кайбер мөслимәләр пәрәнҗә кияләр? Ислам тәгълиматында андый карар юк иш дип, менә инде прәмтәгә юк бит дип язып куйганнар. Әле иш дигәч бәлки безнең арша яклары, Күкмара якларыдыр, Казан якларыдыр. Иш дип аршалар сөйләшә, Күкмаралар бит дип сөйләшә инде алар. Ләкин бу мәсьәләдә менә шушы революция кадәр заманнарда безнең җирлектә әйтик 1 февраль көне безнең бит инде бөтен дөнья хиҗаб көне әйтик, шулай Рәсәй күләм, ягъни хиҗаб дигәч,
хиджаб ул гаурат җирләрен каплап йөрү, шушы билгеләнеп үтелә һәм ул көн инде яулык бу мастер-класслары һәм башкалар үтә. Аллаһка шөкер, шушыңа игътибар бирелә. Хәзер бит инде безнең рөхсәт ителә, мәсәлән, паспортларда һәм гомумән документларга фотога төшкәндә шушылай яулыкта төшәргә. Шулай бит Аллаһка шөкер, бу зур ирешү. Әйтик, моннан 100 ел элек шушы хиджаб дигән сүз ул тулысынча капланып йөрү дип кабул ителгән һәм аны шушы мөселманнар җыены кысаларында съезд дип әйтәбез. Шушы вакытта инде мөфтиләр җыелып, мәсәлән, казыйлар җыелып, имамнар җыелып, карар кабул иткәннәр. Рәсәй җирлегендә хиҗаб кимәскә дип. Хиҗаб нақшы пәрәнҗәне аңлата, мәсәлән. Кимәсәң дә була дигән сүз бар. Хәзерге көндә без хиҗабны, мәсәлән, хатын-кызның йөзе, әйтик инде кул чуклары күренгән, шушындай киемне без әйтик инде хиҗаб дип атыйбыз. Пәрәнҗәгә килгәндә ул йөзне каплап йөри. Менә йөзне каплап йөрү, әлбәттә, яшь кызлар күбрәк инде әлегә шуны куллана. Ягъни йөзне каплап йөриләр. Пәрәнҗәгә бер караганда бер каршылыкта юк. Пәрәнҗә киеп йөргән кешегә ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәала бөтенебезгә пәрәнҗә киертте. Бөтенебез маскадан йөрибез, шулай йөзне каплап йөрибез бер караганда. Шуңа да монда кайбер кешеләрнең, хәтта шул хатын-кызларның, мин әйтәсем килә нәрсәне, үзләре чәчләрен тузгытып, үзләре инде бөтен тәннәрен күрсәтеп йөргән хатын-кызлар, шушы пәрәнҗә кигән, хиҗаб кигән хатын-кызларны алар инде үлчәүгә салырга тырыша. Монда иң беренче һәркем үзен карасын иде. Ул минималь рәвештә шушыны каплап йөриме? Һәм минем бер яулык япкан, бер озын күлмәк киеп йөргән хатын-кызның пәрәнҗәгә каршы чыкканын күргәнем юк. Пәрәнҗә, ягъни бу ассызыклап, бәлки кайбер шибәр ханымнарның, әйтик инде, туташларның дип әйтик бу өлкәдә, башка ирләрне гөнаһка кертмәс өчен үзләренең гаурәтләрен каплап йөрүнең бер ысулы. Ягъни ир идән чыга, ир үзенең хатынын гына шибәр итеп күрә. Ул башка хатын-кызларны күрми, ул аларның матурлыгын күрми, ул алар белән фетнәләнми, әйтик. Әгәр дә бөтен җәмгыять шушындый булса, күз алдына китерегез, менә монда инде хатын-кызлар мөрәҗәгать итеп әйтәм, әгәр дә бөтен җәмгыять шушындый булса, һәрбер хатын-кыз үзенең ире каршында гына тулысынча гаурәтен ачса, мәсәлән, ирләр үзенең хатыннарын гына күрерләр иде, башка хатыннарны күрмәсләр иде, шулай бит. Бу вакытта әлбәттә инде әйтик, башка хатын-кызлар артыннан җигерү, башкага китү һәм башка шушындый мәсьәләләрне без хәл итер идек. Ягъни бу мәсьәлә безнең җәмгыятьтән чыгар иде, ләкин Аллаһ Тәала шулай кылган, кемнәр инде иманлы, кемнәр иман әһелләре, алар үзләренең гаурәтләрен каплап йөриләр һәм әйткәнемчә инде кайбер туташлар һәм ханымнар тулысынча хәтта инде үзләренең йөзләрен дә капларга теләр. Мәсәлән, аларның бәлки битләре бик матурдыр, бәлки инде иреннәре бик матурдыр, шулай бит. Башка ирләргә фитнә булмас өчен. Ягъни минем зур рәхмәт әйтәсем килә. Аллаһның рәхмәте булсын, ханымнар, кемнәр матур итеп яулыкларын ябып йөриләр, кемнәр инде матур итеп үзләренең аякларын каплыйлар, үзләренең гәүдә төзелешләрен каплыйлар. Аллаһның рәхмәте булсын. Сез күпме гаиләләрне саклыйсыз, сез күпме балаларны ятим булудан саклыйсыз, ягъни сез күпме ирләрне гөнаһтан саклыйсыз. Бу зур хезмәт, бу зур эш, бу зур тырышлык, чөнки ханымнарга җәйге эсселәрдә тулысынча киенеп йөрү авыр дип әйтүләр дә, Аллаһка шөкер, бер мөслимә дә авыр дип әйтми, аларны җиңелчә күрә. Аллаһ Тәала үзе аларга киресенчә әле рәхәтлек тә бирә. Мәсәлән, үзбәк, таҗик якларында әгәр дә карасак, алар җәйге эсселәрдә дә шушы чапаннарын киеп йөриләр. Ни өчен? Бер кат эсселәнгәч, ул киресенчә кондиционер ролен уйный, шулай бит. Ягъни монда да хикмәт бар. Әгәр дә инде Аллаһ ризалыгы өчен гаурәтен каплыйсың икән, Аллаһ ризалыгы өчен капланып йөрисең икән, Аллаһ тәрәмнең җаен бирә. Мәсәлән, шит иргә, шит хатын-кызның йөзен карауда, мәсәлән, әгәр дә ул өйләнергә нияте юк икән, моның кирәге юк, моның ихтияҗы юк, моның ихтималы юк. Хәтта мәсәлән, барасың парктан, мөфтиебез Камил хәзрәт шулай әйтә торган иде, барасың паркта, мәсәлән, капланган хатын-кыз, белмисең, әби барамы да, яшь кыз барамы, мәсәлән, шулай бит. Белмисең, бара мәсәлән, берәүнең ташы кызган, әйтик инде, зина кылырга әзер, бара парктан, белми анда кем бар, әби манда, яшь кызмы ул, барып бәйләнер дигәндә бер әби булыр, шулай бит инде. Шуңа күрә менә бу җәмгыятьне саклауның бер ысулы. Инде
Шуннан да бик хикмәтле җавап булды. Сорау да шундый теге хикмәтлиннәрнең теге никаб турында гел ишетеп булмый, чөнки хиҗаб турында ишетсәң дә, никаб турында көн саен сөйләмиләр. Ләкин аның менә шундый хикмәтле яклары турында да аңлатучылар бик аз, чөнки шиктәтәге без һәрвакыт гаипләргә генә яләшкән, нигә, ә менә инде теге тыңлап, матур иттереп җавап алган кешеләр бик аз. Инде сезнең шушы җавапларыгыз безнең тамашачыларга барып ирешкәндер дип уйлыйм. Инде сезнең рөхсәт белән икенче сорауга күчәбез. Балам рәсем ясарга өйрәнә, бөтен килеп чыккан рәсемнәрен стенага, диварга элә. Портретлар да шул санга керә дигән. Аларны салдырыргамы дигәннәр дивардан, әлеге тамашачыбыз безнең. Аллаһның рәхмәте булсын. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә өйрәтеп калдырды сүрәт ясау мәсьәләсен һәм эт мәсьәләсен. Әгәр дә сүрәт яки эт бар икән йортта, димәк бу йортка фәрештә кермәячәк. Ягъни фәрештәләр кермәячәк. Ә фәрештә, димәк инде әлеге йортка бәрәкәт, иминлек керү дигәнне аңлата. Димәк йортка бәрәкәт, иминлек керми икән, анда инде фәрештәләр булмаса, димәк башкалар, җиннәр керә дигән сүз. Шуңа да без балаларыбызны әлбәттә хупларга тиеш. Аларның мәсәлән рәсем ясау сәләтен һәм башкаларны өндәргә тиеш. Мәсәлән, табигать ясасыннар, башка нәрсә ясасыннар мәсәлән. Бар икән портретлар, хәзер бит инде ул ясалган портрет кына түгел, мәсәлән, фотографиялар да бар. Кайбер йортларга керәсең, күрергә туры килә, мәсәлән, үзләренең фотоларын, гаилә фотоларын әлбәттә инде бик күркәм. Мәсәлән, бөтен гаилә белән төшкән фотоны зурлап элеп куялар, мәсәлән, стенага, диварга. Моны да без әйтеп аңлатабыз. Ягъни инде әгәр дә мондый фото бар икән, димәк бу йортка фәрештә керми дигән сүз. Шуңа күрә әлеге фотоны мөмкин сакларга, ләкин альбомда, кайдыр китаплар арасында, кайдыр мәсәлән башка полкага, ягъни күрсәтеп түгел, аны фәрештәләр куркырлык итеп түгел, ә башка җирдә сакла. Бик нык инде элекке үткән вакытны искә төшерәсең килсә, ачып карыйсың. Шул ук мәсәлән фотоальбомнарда безнең саклана инде фотографиялар. Шул ук хәзерге вакытта электрон форматта, компьютерда, планшетларда, мәсәлән телефоннарда саклана электрон фотографиялар. Ләкин инде стенага элеп кую, әйткәнемчә, шушы йортыбыздан фәрештәләрне чыгару була. Аннан инде күп кенә мәсьәләләр килеп туа, киләләр зарланып, хәзрәт йоклый алмыйм, хәзрәт бәрәкәт китте, хәзрәт анда ирем белән шундый мәсьәләләр, хәзрәт анда бала белән шундый мәсьәләләр, шундый проблемалар. Шуңа күрә әлеге проблемалар булмасын өчен без алдан ук нәрсә эшләргә, бөтенесен үтәргә тиеш. Бүген матур, рәхәт, яхшы шикелле, ләкин проблема килеп тугач кына, мәсәлән, балам ширли һәрвакыт авырта һәм башкалар, аннан гына инде соң була. Шуңа күрә вакытында әлеге мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк. Һәм балага да аңлатырга, ясама дип түгел, ясый икән, балам, әйдә менә шушында, менә бунысы синең китабың, мәсәлән, әйтик, бүләк иттең, шушы китапка син үзең рәсемнәреңне җыеп бар, син олыгайгач без аны карарбыз бергә матур итеп. Булды, килештек, яхшы. Чөнки диварда элеп тора икән, аны кояш ашый һәм башкалар, ягъни инде әйтеп аңлатырга була. Һәм ул гына да түгел, бала менә фәрештәләр керми дип, әгәр дә без дөрес итеп аңлата алсак, бала инде үзе әлбәттә зыян белән яхшылыкның теге кайсы файда, кайсы зыян икәнен сайлап, әлбәттә файда ягына үзенең инде сайлавын куячак Аллаһ бирсә. Инде шуннан да балалар белән һәрбер кеше теге уртак тел таба алсын иде, дөрес аңлата алсын иде, динне дә, динебезне дә, аның күркәмлеген. Инде шушындай матур вагаз өчен сезгә тагын бер кат рәхмәт. Инде алдагы сорауга күчәбез. Мин бер кешене рәнҗеткәч гафу үтендем. Ул миңа ахирәттә дә гафу итмим мин сине дип җавап кайтарды. Миңа хәзер нәрсә эшләргә? Шулай ук кайбер кеше ачуланышканда ахирәттә күрешербез әле дип тә әйтеп куялар бит дигәннәр. Аллаһның рәхмәте булсын. Менә гафу итү дигән сүздән башлыйсы килә. Аллаһ Тәала Гафурур Рахим, Гаффар дигән сүзе бар. Сыйфаты, исеме дип әйтәбез инде. Гаффар дигән исеме бар Аллаһ Тәаланың. Ул һәр вакыт гафу итүче. Ягъни кеше гынаһ кыла, Аллаһ гафу итә. Кеше гынаһ кыла, Аллаһ гафу итә. Әгәр дә ул аңа кайтып, ихластан тәүбә итсә, Аллаһ гафу итүче. Ә кешегә хас түгел, кемдер аны рәнҗетеп, мин сине гафу итмим хәтта ахирәттә дигән сүз, ягъни үзебезне Аллаһтан өстен куйган шикеллек. Менә бу үзе гынаһлы сүз, булай ярамый. Әгәр дә кеше сиңа килгән икән, гафу үтенеп, мәсәлән, ул вакытта аны гафу итәргә тырышырга кирәк, шулай бит. Һәм гомумән
кешегә бу дөньяда әгәр дә син кемгәдер зыян зарар телисең икән, кемнедер мәсәлән шулай рәнҗисең икән, бел кемдер сиңа шулай ук рәнҗиячәк. Бу дөнья ничектер ул бумеранг шикелле. Син яхшылык эшлисең, сиңа яхшылык кайта. Син начарлык эшлисең, сиңа начарлык кайта. Ахирәткә килгәндә, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә ахирәттә хисап көнендә бөтен кешене хисаплаячак. Хисап дигәндә нәрсәне әйтәсе килә? Хәтта хайваннар да үзләренең рәнҗетүчеләреннән хакны ала алачак. Мәсәлән, кайсыдыр үгез башка бер үгезне сүзде, мәсәлән, монсы көчлерәк, тегесе көчсез. Кыямәт көндә рөхсәт биреләчәк дип әйтелә, көчсезгә көчсездән хакын алырга. Ахирәттә, мәсәлән, әгәр дә кемдер безне рәнҗеткән икән, безгә мөмкинлек бирелә, син аның хакын кайтар дип. Һәм ни аяныч, карагыз, әгәр дә безнең савабыбыз бар икән, изгелек бар икән, без аны бирәчәкбез. Әгәр дә изгелегебез юк икән, теге кеше үзенең гөнаһларын безнең өстебезгә өйеп китәчәк, Аллаһ сакласын. Шуңа да шундый гыйбарә бар, менә кыямәт көнендә әти-әниләребез булыр, әби-бабалар, балаларыбыз булыр, безнең бәгыр җимешләребез, оныкларыбыз, оныкчыкларыбыз, кемнәрне без бу дөньяда яраттык, без аларга савап бирергә тырышырбыз, ләкин безнең савапларыбыз биреләчәк кемнәргә? Кемнең без гайбәтен саттык, кемнәрне без рәнҗеттек, кемнәрне без мыскыл иттек, кемнәрне без таптадык, издек, кемнәрнең без хакына кирдек бу дөньяда. Ягъни шуларга без үзебезнең савапларыбызны бирәчәкбез. Безнең балаларыбыз, оныкларыбыз читтә калып торачак. Менә шуңа күрә бу дөньяда уйларга кирәк. Кирәкме кешене рәнҗетергә? Кирәкме аның инде хакына кирергә? Кирәкме аны шул кадәр мыскыл итәргә, кыерсытырга һәм башкалар? Ягъни без үзебезгә үзебез бу дөньяда ук сорау биреп, шушыны без бу дөньяда ук аңларга тиеш. Шуңа да менә монда ахирәттә дус дигән сүзнең икенче ягы бар. Бу дөньяда бер-берсенә ярдәм итеп яшәгән ике дус, мәсәлән, ике кеше, ике кардәш, алар килешергә мөмкин. Мәсәлән, әбиләр арасында бар бит инде шундый ахири дигән сүзләр, шулай ахирәткәе, мәсәлән, шундый матур сүзләр. Без аны күбесенчә инде күрәбез, кызык итеп күрсәтәләр, мәсәлән, әбиләр булып киенеп һәм башкалар, ләкин монда тирән мәгънә ята. Ахирәттә, әгәр дә без җәннәткә лаек булсак, Аллаһ Тәгалә безне җәннәткә кергәч, без искә төшерәчәкбез үзебезнең дусларыбызны. Менә шушы ахирәт дусты дип атала. Һәм безнең мөмкинлек булачак җәннәттә Аллаһка мөрәҗәгать итәргә: "Я Раббым, минем дөньяда шундый дустым бар иде. Аның шундый изгелекләре бар иде. Я Раббым, мин аны бу дөньяда күрмим. Кая ул?" Димәк, билгеле, анда ике генә урын: яки җәннәт, яки җәһәннәм. "Я Раббым" дип сорый алабыз. Инде син минем дустымны бу дөньяда да, ягъни җәннәттә дә минем дустым ит дип. Һәм менә бу мөмкинлек бирә Аллаһ Тәгалә ахирәт дустын җәһәннәмнән җәннәткә кертергә. Аллаһ Тәгалә рәхимле, Аллаһ Тәгалә гафу итүче. Әгәр дә без үзебезнең дустыбызны бу дөньяда Аллаһ ризалыгы өчен дус иткәнбез икән, һәм ул ниндидер гамәлләре өчен генә җәһәннәмгә эләккән икән, Аллаһ Тәгалә гафу итүче, иншалла, безнең дуабыз сәбәпле аны ахирәттә җәннәттә итәргә шундый мөмкинлек бар. Шуңа күрә без бу дөньяда бер-беребез белән дөнья байлыгы, дөнья малы өчен генә дус түгел, ахирәт дуслары була алсак иде, менә бу зур нигъмәт. Хәтта мин укучыларыма да әйтәм, әгәр дә сез җәннәткә керсәгез, мине искә алырсыз, шундый бер хәзрәтебез бар иде, шундый бер остазыбыз бар иде. Чөнки Җәлил хәзрәт әйтә бит, безгә әле җиңел дия теге имамнар, без мөхтәсибнең җилкәсендә, алар казыйларның, алар мөфтиләрнең җилкәсендә басып тора, мәсәлән, кыямәт көндә тиргә баткач, шулай имамнарга килерләр дә, ник шул хәләткә калдыгыз дигәч, без әле мөфтиләрнең, казыйларның җилкәсендә басып торабыз дип. Шуңа күрә имамнар да, без әлбәттә халык белән эшләгәч төрле хәлләр булырга мөмкин. Шулай бит, шуңа да без әйтәбез, бирок менә сез инде җәннәткә керәсез икән, кемдер безне онытмагыз, иншалла, безне сорагыз, безнең өчен, безнең турыда сорагыз. Аллаһ Тәгалә инде безне дә иншалла җәннәткә керсен дип, менә шушындый ният белән дуслашу, ахирәт өчен дуслашу, бу дөнья байлыгы, бу дөнья мәнфәгать өчен түгел, ахирәт өчен дуслашу әлбәттә иң күркәм, иң хәерле дуслашу, иншалла. Һәм менә бер хәдис бар бит инде, иң яхшы теге кешеләр, алар Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен бер-берсе белән теге очрашкан һәм аерылышкан. Менә шул хәдиснең шәрехен аңлатып китсәгез иде безнең тамашачыларга. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен очрашкан һәм дуслашкан,
әлбәттә инде Аллаһ Тәгаләнең мәнфәгатьләрен кайгыртып, ягъни инде дин өчен, анда гайбәт кермәгән, гөнаһ кермәгән шушындый очрашулар, Аллаһның динен өйрәнү өчен яки Аллаһның дине өчен эшләү өчен, мәсәлән, дә социаль өлкәдә, мәчеттә һәм башкаларда шушындый очрашуларда, шулай бит. Һәм инде Аллаһ ризалыгы өчен аерылышкан дигән сүз, мәсәлән, инде әйтик, теге гөнаһтан җитләшү өчен, Аллаһ ризалыгы өчен калдырып китәсең. Чөнки дингә килеп кергән кешеләр арасында да, мәсәлән, сөйләшәсең, үзебезнең яшь чакларны инде әллә ни хәтерләмәсәк тә, ләкин ул вакытта да хәтерлибез. Динсезлек чорында бер дуслар була. Дингә кергәч, мәсәлән, ислам яши башлагач, намаз укып, ураза тотып, күп вакыт дуслар алмашына. Ул дусларың инде үзең шикелле мәчеткә йөрүче, намаз укучы, теге дуслар алар сине чакыра иде, теге гөнаһка, бу гөнаһка син әйтәсең, калдырасың, давай иде, Аллаһ ризалыгы өчен калдырыйк бу эшне. Мин бу эштән баш тартам дип, ягъни менә бу Аллаһ ризалыгы өчен калдыру килеп чыга инде. Менә шул вакыттагы дусларны ничек иттереп хикмәти рәвештә дингә чакырырга бармы бер төрле ысулы, чөнки менә дингә килгәнчә бик якын дуслар идек, мәсәлән, дип алыйк инде. Дингә килгәч яңа дуслар белән барлыкка килде, ләкин үзенең янәшәңдә менә шул дустыңны да мөселман итеп күрәсе килә. Бармы аны бер төрле лайфхак дип әйтик инде. Аллаһ Тәгаләнең аяты бар. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Уд'у иля сабили раббика бил хикмати вал мау'изатил хасана. Аллаһ юлына хикмәт һәм матур вагыз белән чакырды. Хикмәт дигән сүз, әлбәттә, һәрбер дустыбызның төрле тормыш халәте була. Аңа ярдәм кирәк тә, син киләсең, ярдәм итәсең, шулай бит. Аңа авыр вакытта аңа терәк буласың. Һәм әлбәттә инде аның өчен дуа кыласың, Аллаһ тәрән сорыйсың, Аллаһтан ялварасың. Әлбәттә Аллаһ дуаны кабул итеп аңа хидаят бүләк итәргә мөмкин. Һәм мав'изатул хасана, аңа начар сүз әйтмә, аны яманлама, аның эшен яманлама, аның күңелен Аллаһка мәхәббәт белән тутырырга кирәк. Менә без әйтәбез дә, кай вакыт бер читтәнрәк мисал, эшкешеләргә киләләр дә, мәсәлән, ишмә, аракы харам. Ну, бүтәнне белми, ул эшәсен генә белә, мәсәлән. Ул аның өчен җитми. Әгәр дә без баштаның күңелне Аллаһны тутырсак, Аллаһка карата мәхәббәтне, диннең матурлыгын тутырсак, аның тормышын дин ничек үзгәрткәнен күрсәтә алсак үзебезнең мисалда, ягъни аның күңеле үзеннән үзе теге шешәгә урынны этеп төртеп чыгарачак. Ягъни безнең максат теге кешеләрнең күңелләрендә Аллаһка карата мәхәббәт уяту. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям да Мәккәдә 13 ел буе халыкның күңелендә Аллаһка карата мәхәббәт уятты. Аннан инде 10 ел дәвамында Аллаһ Тәгалә әкрен-әкрен шәригатьне иңдерде. Хәтта хәмер буенча да, аның харамлыгы буенча да Һиҗрәтнең 4-нче елында гына аятлар иңә башлады. 4-нче, 5-нче, 6-нчы елларында гына хәмер харам кылынды. Бу 13 һәм 4, димәк 17 елдан соң гына Аллаһ Тәгаләнең вахи иңә башлаганнан соң 17 елдан соң гына Аллаһ Тәгалә хәмерне харам кылды. Шуңа күрә без тыюдан түгел, Аллаһка карата мәхәббәттән башларга тиешбез иншаллаһ. Менә шушындый мотор нотада, яхшы нотада без әлбәттә шушы тапшырманы тамамлыйк, чөнки чыннан да бик яхшы җаваплар булды. Алар үзләр бер вагаз инде безгә һәм тамашачыларыбызга шушы вагазлар белән вагазланырга насыйп булсын. Без исә монда сезне күрүзгә бик шат идек. Монда килгәнегез өчен сезгә рәхмәт әйтәбез һәм саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуху. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда Имамның сыйрык тапшыруы иде. Без инде сездән килгән сорауларга җавап табарга тырыштык. Әлбәттә, алар әле күп калды. Киләсе тапшыруларда шулай ук шушы студияда имамнарыбыз белән берлектә аларга җавапларын табарга тырышырбыз. Исегезгә төшереп китәбез безнең адресларны. Алар сезнең экраннарда. Узнаем у имама @хозур.ру яки инде Instagram социаль челтәрендә Хузур медиа дигән безнең сәхифәбез, анда да язсагыз була, каягына язсагыз да, иншаалла, сорауларны алып, җавап кайтарга тырышырбыз. Инде бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Аллаһ Тәгалә сәламе, рәхмәте, бәрәкәте барчабызга да булсын иде дигән теләктә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.